Appak җимелдәгән карлар белән галәмизде капланды. Күңелләргә сафлык, өметләргә ышаныч, хыялларга канат салган мәлдә 50 ел элек 5 декабрь көнне минем тәүге шәшкәм, җан җылым, сөекле балам, Иске Кулатка эшчеләр поселогында яшәп килүче Лилия Рөстәм кызы Мирзаева якты дөньяга аваз салды, дип башлана әниегез Мәүлегөл Исхаковна, Мәскәү шәһәреннән кызыгыз Юлия, Самир, Гөлия, оныгыгыз Ризван язган котлау сәламе. Бәхетлеме син дип сорасалар, бүген шиксез һәм шиксез бәхетле дип җавап бирер идем. Мин әни булуның нәрсә ул икәнен ярты гасыр элек аңлау шатлыгына тап булдым. Күкрәгемә кыскан балама карап, аның гүзәллегенә сыкланып, шәшкә исеме бирдек. Шатлыгым да, олы сөенешем дә, гомере буе аның өчен генә йоткан утларым да байтак иде. Сөекле кызым кичкенәдән үк бик кызыксынучан, шук, тырыш, ягымлы, олы җанлы булып үсте. Мәктәпне, аннары уку йортын уңышлы килеш тәмамлап, үз гомерендә тормыш иптәшен очратып гаиләсен корды. Мине икеләтә бәхетле кылып, берсеннән берсе кадерле булган 2 оныгымны бүләк итте. Бүген карым да шиксез шатланам мин. Балам бит үзе дә бик газиз ана да, яратылган әбекәй дә була алды. Җанын өзеп балаларым дип яшәде дә яши дә. Миңа килгәндә биргән мәхәббәтемне, ихтибарымны, тәрбиягә багышлаган вакытымны да ул мулдан кайтарып тора. Авыр чакларымда таянышым, беренче сердәшем дә ул минем газизым. Әтисе вафат булгач, сары сагыштан саргаймаска ярдәм итүчем дә балам булды. Бүгенге картлыгымның бизәге дә син, бердән-бер асыл кышым. Балам, аналар аяк астында булган җәннәтләр сиңа насыплар булсын. Матур юбилеең котлы булып, барлык яхшылыкларны гына сиңа алып килсен. Өелеп, сөенешләр, шатлыклар синең ишегеңне шакысыннар. Котлы булсын, балам, туган көнең. Син бит хак тәгаләм бүләге. Күзләремнең сөенеше дә син, яшәвемнең мәгънә йөрәге. Теләкләрем бер ул сиңа, балам, бары исән генә бул әле. Шатлык куанычлар эшләрендә 100 яшеңә кадәр җит әле. Яраткан әникәебез, сизәсеңме күпме гомереңнең еллары узган. Хәтерлисеңдер безнең яңа туган мизгелләрне, беренче адымнар ясап, беренче сүзләр җыештырганны, барысын да син нык хәтерлисең. Үзебез буйга җитеп, гаиләләребезне кырып бала тусак та, һаман әниебез өчен бала гына калдык. Үлеп яратып оныгы өчен тырыша ул һаман да. Яраткан әникәебез, әбекәебез, синнән дә кадерлерәк, синнән дә матурырак, синнән дә якынрак кеше безнең өчен юк ул. Син безнең өчен күп очракта әни генә түгел, дустыбыз булдың. Шуңа да без сиңа күрекмичә бар серләребезне сөйли алабыз. Чөнки беләбез, син безне аңлыйсың да, тыңлыйсың да. Барысы өчен 1000 рәхмәтләр укып сиңа Алладан бары саулык сорыйбыз. Бәхетле бул алтыныбыз. Синең күзләрең елмайса, без тыныч булырбыз. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кычасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны, сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа, кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген газизәнкәебез күзләреңнән яшьләр коела? Син елама, матур елмай әле. Син елмайсаң, җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап, газизыбыз нык канатлана. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп. Олы рәхмәт барысы өчен дә. Хөрмәтле Лилия Рөстәмовна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
istediğime ömür öte, bulutlar atqanda yaktılık. Şuşuma tur istelikli yaktı günler, qalır bir silerge sağınıp. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Alğan ömrüngde tiksin Xudayım, bəxtli yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Alğan ömrüngde tiksin Xudayım, bəxtli yıllarını üstesin. Birgelep söyleşip, oturup gürleşip, jırlap biyip yaratkan kuyga. Tuğan günni bizge böyle gitken üçün, rahmet yavsun etiyeniga. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Alğan ömrüngde tiksin Xudayım, bəxtli yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Alğan ömrüngde tiksin Xudayım, bəxtli yıllarını üstesin. Юбилейлар жетедime ömür öte, bulutlar atqanda yaktılık. Şuşuma tur istelikli yaktı günler, qalır bir silerge sağınıp. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Alğan ömrüngde tiksin Xudayım, bəxtli yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtasın ötkensin. Alğan ömrüngde tiksin Xudayım, bəxtli yıllarını üstesin. Alğan ömrüngde tiksin Xudayım, bəxtli yıllarını üstesin. Bəxtli yıllarını üstesin. Hürmetli Liliya Rüstemovna, siz әле дә ekranlar алдында отырасыздыр дип өмет итәбез. Чөнки бүген бар якыннарыгыз бергә җыелып, сезгә бәйрәм иртәсе бүләк итәргә булганнар. Алдагы сәлам тормыш иптәшегез Иршат Мияссарович Сайфуллиннан булыр. Һәрбер кешенең тормыш китабы төрле була. Аның кемгә ничек язылганын алдан ук белеп бетереп тә булмый. Әмма күкләрдән язылган алтыным минем гомеремнең олы өлешендә килсә дә, үзе белән олы бәхет һәм сөенеч китерде. Әйе, безнең мәхәббәт ул яшьлекнең шаулап торган ташудай 18дәге җилбәзәк хисләр түгел иде. Киресенчә, бу барында аңлап, үлчәп, йөрәкнең тынган чагында аңлап килгән мәхәббәт булды. Сөеклем, инде 8 ел без бер-беребез өчен таяныч һәм терәк булып, бер-беребезне аңлап һәм саклап киләбез. Ниләр сөйләр идем соң мин кадерлем турында. Беренчедән, аның әнисенә шушынды итагатьле, уңган, сабыр, тыйнак һәм тырыш бала тәрбияләгәне өчен олы рәхмәт укыйм. Кадерлемнең кулыннан килмәгән бер генә эше дә юк. Нәрсәгә генә алынмасын барында булдыра ул. Уртак уйларыбыз, уртак хисләребез безне алда да бәйләсен иде.
Укылган никахларыбыз гомеребезнең соңгы өлешенә кадәр безне әйдәп барсын. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм, җимешем. Барысы өчен сиңа рәхмәт укыйм. Юбилейың кутлы булсын. Алда да шундый ук гүзәл булып кал. Йөзеңдәге елмаюың бер генә дә төшмәсен. Күзләрең кайгы яшьләре белән чыланмасын. Бала-оныкларның бәхетенә куанып, алда да матур гомер сөрик. Син булмасаң, сөеклем дип мин кемгә дәшәр идем? Мәхәббәтнең бөек көчен тоймыйча яшәр идем. Минем шиксез шатлыгым да, бәхетем дә син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, язсын игелекле гомер итәргә. Насыйп булсын гомер көзебездә бергә паралап, тигезлектә яшәргә. Пар канатың булып яшә мәңге, сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Хөрмәтле Лилия Рөстәмовна, тормыш иптәшегез сайлаган җыр да бары сезнең хөрмәткә яңгырый. Бергәләп аны тыңлый гәләм. Canımның яртысы, яшисің йөрәгем турында, нур сибеп барасы юлыма, балкыйсың күңелем күгендә, мин сине гомерем буена, ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин гөлләрдән, мин сине гомерем буена, ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин күпер гөлләрдән. Без икәү аерылмас парканнар, беркемдә керелмәс арага, хәсрәтне бүләр без икегә, чит яклар тосалса ярага, мин сине гомерем буена, ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин күпер гөлләрдән. Бу бармы юл гел тигез, шатлык бар тормышта кайгы бар, ал кояш булып мин балкырмын, күгеңне капласа болытлар, мин сине гомерем буена, ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин күпер гөлләрдән, мин сине гомерем буена, ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларың,
Әйнде алдагы котлау хаты аеруча җылы теләкләр белән уралган. Аны сезнең өчен Расима Хусайновна Ахмерова, сеңелегез Әлфия Хамзовна Едиханова, энеләрегез Рамил, Рафаил Ахмеровлар гаиләләре белән, сеңелегез Лейсән, тормыш иптәше Эмил, балалары Руслан Курмаевлар, энегез Илнар, сеңелегез Зарина язганнар. Язмыш миңа бу тормышта бер туган ике энем янәшәсендә, бер туганда юк кадерле булган ике тума сөекле апамны, Лилияны да бүләк итте, дип яза башлаган хатны Әлфия Хамзовна. Иң матур хатирәләр ул балачак белән бәйле диләр. Дөрес икән. Сагынып сөйләрлек, очрашкач туктамый хатирәләргә күмелеп көлерлек, иң гүзәл вакытлар, балачак, яшь-үсмер һәм яшьлек чаклары да аның белән бәйле. Үсеп җитеп гаиләләр корсак та, икебез төрле якка таралсак та, бер генә дә безнең аралашу өзелмәде. 18 ел буена ерак Мурманск шәһәрендә яшәгән якын кешем белән һәр вакыт элемтәдә булдык. Аңа минем бөтен серләрем дә сыя. Ул мине бер сүзсез аңлый, тыңлый. Кирәк чакта кыйммәтле киңәшләрен бирә. 2 ел элек алар янәдән туган якларыбызга әйләнеп кайттылар. Мин бу хәлгә бик шат идем. Янәшәмдә ышаныч, таяныч, терәк тою бик мөһим булды минем өчен. Без аның белән күрешәбез дә, бар кайгылар юкка чыккандай була. Икәү кочакланышып елап та алабыз, рәхәтләнеп көләбез дә. Ул мине, мин аны аңлыйм. Шуңа да аларның кайтулары минем бәхеткә булды дим. Апам военкоматка эшкә урнашты. Шулай туры килде ки, аның эшкә урнашкан чоры илебез өчен бик авыр вакыт, махсус хәрби операциягә мобилизацияләү вакытына эләкте. Никадәр кайгырту, күңеленә авырлык алуын сөйләп тә бетергесез. Әмма ул үзенең гадел, гади булуы белән бөтен авырлыкны да җиңеп чыга ала. Эшендә дә аны хезмәттәшләре, дуслары да яратып хөрмәтлиләр. Ул чыннан да, эшки яктан да, тышкы сыйфатлары белән дә бик гүзәл кеше. Гаиләсендә булдыклы хатын да, әни дә ул. Безнең хакта кайгыртып яшәгән олы җанлы якыныбыз да. Аның никадәр туган җанлы булуын аңлатып та бетергесез. Кайгыда да, шатлыкта да ул чакырмыйча килеп җитә. Алда да Раббым, бәхетләрен күпсенмәсә идең. Сыкланырлык гомер юлы узып, саулыгың какшамыйча яшә. Балаларыңның игелекләрен күреп гомер кичер. Бәхетең ашсын, ташсын, шатлык сөенечләрең мулдан агылып китсен. Гаиләңдә гомер буе тынычлык тантана итсен. Эшеңдә бары уңышлар көтсен. Бәлә-каза, кайгы-хәсрәт дигәннәре сезне зинһар уратып узсын. Без сине бик яратабыз, якыныбыз. Дус туганнар хөрмәт итсен, якыннарың яратсын, синең матур күзләрең ул бары шатлык таратсын. Гомерләрең кояш сыман, бигрәкләр якты булсын, туган көндә күңелләрең олы шатлыкка тулсын. Барыбызга күңелең гөлшат синең, киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кичеп җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч узсын, килмәсенче кайгы, борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше, юктыр синдәй гүзәл сылулар. Кытлап туган көнең белән балакаем, изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Хөрмәтле Лилия Рөстәмовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның сайлаган җыры да бары сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Тик җитеш кенә, бик күп яшенде миңа дип көенә
karşı. Bu dünyada sen özünü artık duymaşı. Senin gibi korku bilmez dünyada sirek. Özün duruş kişilikli akılın sirek. Yaşalı uzak yılları kordayu bilme. Yalt ettirip yazlar gelir görürsün mene. Yaşalı uzak yılları kordayu bilme. Yalt ettirip yazlar gelir görürsün mene. Selamet bol, nık bol, birişme. Aferin, sen buldurasın, sen bizning tirek, sen bizga kerak. Balqib, yonib, yashnab, ko'krab yashab ko'rsatali. Yazlar bilen yaşarırlar köngilgillaring. Köngilime şunday yakın nurlu yüzlerin. Baxtli bol uzak yaşa sağlığın bulsun. Bir şu sağış ökünüler ötkende kalasın. Yaşalı uzak yılları kortayu bilme. Yalt ettirip yazlar gelir görürsün mene. Yaşalı uzak yılları kortayu bilme. Yalt ettirip yazlar gelir görürsün.